Hayırlı gün, hürmetli İngilizler, hürmetli жетекçiler. Bizning endi rayonda жаңа мероприятиялар o'tganiga, барлық мероприятиялар bizning жерликлерде һәм Актаныштың үзендә происшествиесез үттеләр. Ләкин инде безнең берничә пожар булып узды, шулар буенча кыскача. 31 декабрь көнне сәгать иртәнге 8:17 безнең Күч авылында Партизан Уразай 31 адресы буенча үй яна дип хәбәр керә. Янгын объекты 48 квадрат метрлы бер катлы агач йорт. Янгын нәтиҗәсендә безнең йортның түбәсе һәм стеналар һәм мебель яна 48 квадрат метрда һәм инде өйнең хуҗасы Габдуллин Рафакаил Рафаилович янгында үлә, кызганычка каршы. Безнең инде янгынның сәбәбе электр приборларын кулланганда янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәмәү. Монда инде әйтергә кирәк обстоятельстволарны бу кеше өйнең хуҗасы туганнары аңлатмасы буенча 30 көннән үк башлап уже исерек хәлдә күрәләр моны, что безнең иртән шулай ук кич көне исерек хәлдә булган була. Һәм инде 31 көнне светильниктан диван акырында светильник белән китап укыган була. Һәм шушы светильник диванга авып, прогар образоваться итеп, төнге вакыт, иртәнге вакыт бу өйнең хуҗасы йоклап калып, шунда инде уяна алмыйча ут кабып, шушылай иттереп кызганычка каршы мәрхүм була. Монда без гаепле нама, яс. Ара без гаепле. Ул үзегенә яши. Үзегенә ял зәшәйдем. Кайда эшләйдер? Пенсионер иде. Шунда. 53 елда Нойлардан матер. Иде 19 елның 6 январда предупреждение биргән. Аннан соң минем наярның 23 көнне предупреждение биргән. Ой, электрохозяйство бишен. Пожар безопасности чисто Балалар бар эмес? Балалар үзенә яши. Evet, doğru. Evet, Бу безнең инде 66 яшьтәге гражданин була. Безнең одинокий представитель гражданнарына категориясенә эләкми, чөнки без одинокий представитель гражданнарга кемнәр 70 яшьтән өлкәнрәк республика программасыннан пожарный извещательләр безнең куелган иде. Әмма ләкин бу кеше эләкмәгәч инде безнең куелмый калып, бәлки шушы пожарный извещатель булган булса, исән дә калырга мөмкин иде. Yalnız mujiklarımız üzerine yapıp şahsı var. Allah var şeydir. Yaş bulsa da, kat bulsa da. Şolay ук безнең 5 январь көнне сәгать төнге 1:23-тә Актаныш авылы 30 лет победы 104 адресы буенча квартира яна дип хәбәр керә. Янгын объекты безнең 3 бүлмәле квартира 3-нче катта. Монда инде бу гражданин безнең төнне уянып китә. Үзенең аңлатмасы буенча уянып киткән вакытка моның новогодний елкасы яна, тире елка янган була һәм инде бу буылып, төтөнгә буылып уянып китә һәм тышка чыккан була. Исерек хәлдә үзе янгын нәтиҗәсендә 30 квадрат метрында зал һәм прихожий бүлмәләрендә мебель, киемнәре һәм стеналар яна. Янгынның сәбәбе шулай ук электр приборларын кулланганда янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәмәү. Бу инде төнгелеккә, кичке вакытка йокларга ятканда шулай ук елкадагы гирляндасы кала. Шуннан инде безнең янгын чыга. Монда да инде безнең бу йорт 99 елга күп катлы йорт. Безнең пожарный извещательләр белән оборудоваться ителә. 2001 елдан соң проект белән һәрбер салынган күп катлы йортта шушы пожарный извещательләр оборудоваться ителә уже проект белән. Монда инде бу кешегә повезло дип әйтергә кирәк инде. Тагын да азрак күбрәк эшкән булса, бу кеше шулай гражданин шулай ук пожарда үләргә мөмкин булган. Безнең инде барыбер ул профилактик эшләрнең иң беренчесе булып тора, чөнки менә 3 елда без инде мен җыелыш сайын әйтәм, 160 кешедән артык безнең кеше коткарылды. Без инде менә мин үземнең лич составка да шулай алып куйдырдым, барысына да, туганнарына да һәм иң беренчедән җитәкчеләр
бәлки үзебездән шулай ук башларга, һәрбер үзебезгә, үзебезнең семьяларга, туганнарга һәм коллективларга куйдырырга. Бүгенге көнне безнең министр указаниясе белән ВДПО оешмасына иң түбән бәя белән шушы пожарный изчательләрне бирергә дип указание булды. Безнең инде районданың председателе Салимов Айзат Васильевич ул 250 сумга кронасы белән бергә шушы датчикларны кайтара Казаннан һәм инде безнең халыкка һәм кем теләүчеләргә шушы бәя белән безнең датчикларны сатып алырга мөмкин. Чөнки иң беренчедән менә без күпме случайларны рассматривать итәбез. Гел шушы пожарный изчательләр булган булса, кимендә менә шушы 30 лет победа квартира полностью янып бетмәс. Давай оештырабыз әйдәбез. Ал җәйләкләресен, ал башкаларысын аша. Давай сен контролга кергән ничә дә фикерләшеп торабыз. Һәм инде шулай ук безнең менә без үзебезнең оешмаларда эшләп чыккан ветераннарга без бит инде менә ничектер спонсорский помощь үзебез ярдәм итәбез һәм шушы мәсьәләдә безнең пожарларда иң күп үләләр ул пожилой гражданиннар яки шушы исерек хәлдә булган төрле возрастта булган гражданиннар. Пожилойларны без ким дигәндә шушы үзебезнең ярдәм белән 250 сум бер датчик, 500 сум 2 датчик кимендә куела квартирага, өйләргә. Ул бик олы бәя түгел, ләкин ул шушы безнең эшебез, кешене коткарырга мөмкин. Һәм инде мин шулай ук һәрбер үзебезнең җыелышыбызда мин шулай ук тәкъдим итәм, үзем әйтәчәкмен аны. Безнең янгын объекты ул оборудован датчик белән яки юк.